Хайырлы көн Татарстан, саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 20 октябрь пәнҗешәмбе иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне телибез. Гадәттәгечә бу көннең кайбер истәлекле вакыйгалары белән танышып узык. 20 октябрь халыкара пешекчеләр һәм ашсу осталары көне. Пешекче һөнәренең килеп чыгышы бик борынгыдан килә, әмма бәйрәм буларак ул 2004 елдан гына үткәрелә башлый. Ашсу осталарын һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Тарихка күз салсак, 1880 елның 20 октябрендә Россиядагы иң борынгы циркларның берсе Цветной бульварында Мәскәү циркы ачыла. Һәр кеше укылмаган китап кебек. Әмирхан Еники татар әдәбиятының улпат язучысы. Әйе, без аның бай иҗади мирасын яхшы беләбез. Әле дә булса яратып укыйбыз. Әмма Әмирхан Еникинең уйлары, фикерләре безнең өчен сер булып кала бирә. Күренекле галимебез Фуат ага Галимуллин сезнең игътибарга Әмирхан Еники турындагы серләрне ача. Әмирхан ага Еники рәсми идеологиягә хезмәт иткән, тугрылыклы хезмәт иткән язучы түгел. Каядыр 80-нче елларда, 89-нчы елда булса кирәк, аның юбилей елларының берсендә Роберт Миңнуллин аңардан интервью алды. Шундый сорау бирде. Бик күп сораулар арасында Әмирхан ага әйтегез әле, менә сез берәр әсәрегезне язган өчен үкенәсезме? Үкенерә торган әсәрегез бармы дип сорады ул аңардан. Әмирхан ага җавап бирде. Менә аның ул фикере минемчә бер кайда да басылмаган, әнә шунда гына ишетеп калдым мин аны. Ул булай диде. Менә каядыр 50-нче еллар башында Шихап абзый уйлары дигән бер хикәя язган идем мин. Шихап абзый шактый олы яшьтә кеше, ләкин шулай да минем кебек сугышта булган ул. Һәм шунда бер рус хатыны белән дә хезмәт иткәннәр алар. Отрядта ул да булган. Менә шушы хатынны газетадан укып белдем. СССР Югары Советына депутатлыкка кандидат итеп күрсәткәннәр. Һәм мин бу хатынның характерын, аның батырлыгын, аның кыюлыгын, аның киң күңеллеген белгән кеше буларак, шушы хатынны әлеге депутатлыкка кандидат итеп күрсәтелүгә сөенеп, аны хуплап язылган хикәя булды. Менә Шихап абзый үзенең сугыштагы шушы танышының депутат итеп күрсәтүенә сөенеп шушы хикәяне язган икән. Һәм ул аны әлбәттә инде үзенә хас нишкәлек белән матур итеп язган, сугыштагы хәл-әхвәлләрне, әлеге хатынның шушы матур сыйфатларын күрсәтерлек, расларлык итеп язган. Ләкин редакциягә китергәч әйтәләр. Менә Әмирхан әйбәт язгансың. Без моны басуга каршы түгел. Ләкин шулай да бер нәрсә өстәргә кирәк. Ул вакыттагы гадәт буенча теләсә кайсы округтан депутатлыкка кандидат итеп иң беренче илнең җитәкчеләрен күрсәткәннәр. Мәсәлән, Сталинны күрсәткәннәр. Ondan инде әлбәттә Сталин бит инде барлык округлардан да сайлана алмый инде ул. Сайланса бер округтан гына сайлана ала. Конституция рөхсәт итми. Шуңа күрә бик күп җирләрдән аны күрсәтсәләр дә, аның янына икенче кандидатны да күрсәткәннәр. Менә сез башта Сталинны тәкъдим итүләрен күрсәтегез җыелышта. Аннан соң менә бу хатынны күрсәтүен шул ки калдырыгыз, бик әйбәт булган. Менә шуны гына өстәгез. Әмирхан ага алып кайтып китә дә хикәясен, шушыны өстәп китерә һәм басып чыгаралар бу хикәяне. Ләкин Әмирхан аганың бик тә күңеле төшә. Кара әле, булар бит минем каләмем белән идарә иттеләр.
һәм бүтән бер кайчанда бу хикәясен бер җыентыгына да кертми. Һәм шуннан соң ди, мин бер генә хәрефемне дә үзгәртмәдем ди. Менә аның язучы буларак әнә шушындый принципиальлеге инде русча әйткән вакытта име. Менә үзенең карашында нык торуы. Һәм инде аның шуннан соңгы иҗаты да әйткәнемчә каршылыкларга очрый һәм ул бер кайчанда үзгәртми. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Республикабызның һәр авылында диярлек хәвәскәр авторлар яшәп иҗат итә. Киләсе мәгълүмат сезнең колакка. Яшь йөрәкләр бәйгесендә катнашып, талантыгызны танытыгыз. Бәйгенең шартлары белән студиябыз кунагы, Яшь йөрәкләр бәйгесенең оештыручысы, продюсер Җәүдәт Гыйльманов таныштыра. Җәүдәт әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Исәнмесез, хәерле көннәр. Белүебезчә, Яшь йөрәкләр бәйгесе инде республикабызда 4нче тапкыр уздырыла. Әйтергә кирәк, безнең республикабызда бик күп төрле иҗат бәйгеләре оештырылып кына тора. Ә менә Яшь йөрәкләр бәйгесенең үзенчәлеге нәрсәдә икән? Без аны башлаганда, менә шулай уйладык. Авылларда, шәһәрләрдә бик күп кеше кемнең белеме юк. Но безнең татар халкы бит ул җырларга ярата, җырлар язарга ярата. Менә шундый кешеләр бик күп алар. Шуларга ничектер булышып булмас микән дип иштырусын башладык инде без менә. Дөрестән дә без аны көтмәгәндә, без аны уйлаган идек, бер 10 кеше, 20 кеше җибәрер дип. Уже беренче тапкыр иштырганда 100дән күбрәк кеше заявка биргән иде. Менә ел сайын 100дән әзрәк кеше булганы юк. Дөрестән дә кайсы бер кешеләр кире катнашырга теләкләрен белдерәләр. Но без инде лауреат булган кешеләрне алырга тырышмыйбыз. Димәк, инде бер тапкыр катнашканнан соң икенче тапкыр монда катнашу мөмкинлеге юк, әйме? Менә ул лауреат булса, без ул кешеләрне алырга тырышмыйбыз. Син дипломат булдыңмы, или уза алмадыңмы беренче бер елны? Чөнки без 100 кешедән 25-30 кеше генә чакырабыз. Менә андый кешеләрне без яңадан кертәбез. Безнең андый кешеләр 3 тапкыр катнашкан кешеләр бар. Аңлашылды. Җәүдәт әфәнде, әйтергә кирәк, Яшь йөрәкләр бәйгесенең бит инде идея авторы нәкъ сез, әйме? Ие. Менә нәрсәсенә илһамландырды әлеге бәйгене оештырырга? Мин үзем җырлар язам. Минем үземнең белемем юк. Мин беләм, ничек бик авыр, менә минем кебек белемсез кешеләргә бу артистлар белән сөйләшергә, артистларга җырларны күрсәтергә. Менә минем андый дәрәҗәм бар. Ничек артистлар белән сөйләшергә. Шуңа күрә мин менә бу дәрәҗәмне бу кешеләргә булышырга дип иштырылган әйбер. Без менә шулай утырдык та, минем тагын бер кешем бар, кем белән без эшлибез, ул Айрат Илхамович Волков. Менә аның белән без бергә бу фестивальне иштыра башладык. Ул да күп еллар эшли инде татар сәнгатендә продюсер буларак. Без беләбез аның белән. Димәк, әле безнең катнашучыларыбыз үзләренең эшләрен җибәрәләр, катнашалар һәм шул ук вакытта әле сездән берникадәр менә сезнең тәҗрибәгезне дә дәрес форматында алып китәләр дип әйтергә кирәкме? Ел сайын алар киләләр, ел сайын алар, беләсезме, фестивальдан соң иштыралар социаль челтәрләрдә теге үзләрен бер группа кебегә бер инде. Менә беренче ел, икенче ел, өченче ел алар бар. Алар үзара аралашалар, үз яңа җырларын күрсәтәләр. Беләсезме, менә кем беренче, икенче ел катнашкан кешеләр, аларның күбесенең клиплары чыга башлады. Алар артистлар ала башладылар алар җырларын. Мин шуңар бик каты шатланам. Алар миңа шалтыраталар, Җәүдәт абый, ничек менә монда бул? Мин аларны мөмкинлек булган вакытта әлләнди концертларга кертәм. Теге үз җырлары белән аларны күрсәтергә тырышам. Телевидениедәге тапшыруларга кертергә тырышам. Шундый ярдәм белән инде. Димәк, яшь йөрәкләр ул әле конкурс форматы гына түгел, бу чынлапта инде дуслык мөхите дип әйтергә кирәк. Ие, менә алар әйтәм бит. Алар үзара аралашкач,
ул күп кеше бит шулай уйлый. Минем җырларны, минем белемем юк, кемгә мин кирәк? Нишлим мин анда, нәрсәгә мин катнашамын? Монда аралаша башлагач, ул күрә, аның кебек кешеләр бик күп икән. Аның кебек кешеләр бар икән. Бу белән сөйләште, ул күпмедер үзенә теге белем алды, теге кеше белән тагын белем алды. Менә шуның белән алар иң зур мөхит, алар куркмый башлыйлар. Җырларын кешегә күрсәтергә. Бу иң зур мөхит. Ул менә үз җырларын кешеләргә күрсәтергә. Менә шуны куркмыйлар. Хәзер күп кеше курка. Теге, мине көлкегә калдыралар дип. Кирәкми куркырга, нәрсә? Бер җырын көлсәләр, икенчесенә син әйбәтрәк язарсың дип, мин шулай саныйм. Менә безнең бүген генә ишетүчеләр үзләренең материалларын сезгә җибәреп өлгерә алалармы? Өлгерәләр. Мине табырга бик асат. Социаль челтәрдә Җәүдәт Гилманов дип җыйсалар, мин анда бердән-бер балкып чыгам, миңа язсыннар. Мин бөтен кешегә җавап бирәм. Катнашырга теләүче кешеләр әле тагын 2 атна вакыт бар, бирә алалар. Без аларны кабул итәбез. Менә кешеләр язалар, беләсезме? Көтмәгәндә безнең фестивалебез халык ара булды хәзер. Чөнки безнең заявкалар бар Америкадан, Италиядан, Голландиядан, Өзбекистан, Швеция, Эстония. Демәк, инде географиясы киң әйтергә кирәк. Менә теге җылны, бу җылны белмимчик булар, теге җылны безнең тагын 18 регион Рәсәйнең 18 региондан җибәрделәр заявкаларда. Әлбәттә, һәм инде менә безнең телевизор каршында утыручыларыбызда бәлки сорау туадыр. Нинди форматта җибәрергә? Ул аны яздырып җибәрергә менә ничегрәк? Беләсезме, алар миңа язгач, мин аларга җибәрәм бөтен информация, ничек ябарга, ничек язарга, кайда җибәрергә, бөтен информацияны бирәм. Без 3 ел узаргач, шундый бер максатка килдек инде. Кеше төмән, менә безнең бер хатын-кыз төмәннән 2 тапкыр җибәрде, 2 тапкыр килә алмады. Теге менә бу коронавирус вакыты килеп җитте, шуның белән. Шуңа күрә андый кешеләр бездә бар, бик күп алар, кем җибәрәләр, финанс ягыннанмы, авырту ягыннанмы, ничектер килә алмыйлар. Шундый кешеләр өчен, андый кешеләр турында уйлап, без бу җылны онлайн форматта уздырырга булдык. Алар җырларын телефонга төшерәләрме, аларның сәхнәдә төшерелгән видеолары булсамы, шул видеоны алар безгә җибәрергә тиеш булалар. Шул видеоны без күрсәтәбез онлайн форматта, интернетта. Алар күрәләр. Менә жюри ничек аның җырына бәя нинди бирде, нинди җырлар бар, кеше җырларын ишетәләр, кеше җырларын тыңлыйлар. Менә шуңа күрә без аны менә шундый форматта уздырырга булдык бу җылны. Кешеләр турында уйлап, теге чит якларда, җырак якларда, әйттек бит менә Америкадан нидән җибәргән, алар бит килә алмыйлар. Менә андый кешеләргә без менә шундый мөмкинлек бирәбез, без килә. Җиңүчегә һәм инде дипломатларга нинди бүләк, сезнең лауреатларга нинди бүләк? Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Фәрит Вафинга. Саба районыннан Фәрит Вафин дигән кеше, ул ел сайын безгә татарча чигелгән мендәрләр бүләк итеп бирә. Менә аңар бик зур рәхмәт. Безнең студиялардан сертификат бирәләр. Менә әйтик, Риф Рекорд студиясе сертификатларын бирәләр тавыш яздырырга. Безнең белән килә башладылар аранжировщиклар. Алар бушка аларга аранжировкалар ясаталар. Менә шундый безнең бүләкләребез инде. Без теге культурадан җырак китмибез. Менә шуннан. Бу бит фестивальнең бюджеты зур түгел, кичкенә дип әйтергә була. Шуңа күрә теге миллионлап, меңләп акча теге бирә алмыйбыз. Менә шундый ярдәм и иң зурысы инде без үз дәрәҗәбезне аларга үз нәрсә беләбез, шуны аларга күрсәтәсебез килә. Менә шундый ул алар өчен бик зур бүләк булырга тиеш дип саныйм. Бик зур мәктәп, бик зур тәҗрибә. Аңлашылды, Җәүдәт әфәнде. Аннан соң менә сез инде продюсер буларак, әлбәттә, бу сорауга гел уйланасыздыр. Менә хәзерге җыр сәнгатенә сезгә калса нәрсә кирәк? Бүген көндә җыр сәнгатенә
No, birinciden яңа кешеләр кирәк. Дөрестән дә кирәк яңа кешеләр. Сез карагыз хәзер, теге җыр да күп. Шул ук вакытта җыр язучылар бик әз. Теге әйтүче кешеләр бар инде, эштейник җырлар, ниләр дип инде, име? Но кешенең авызын томалап беренче тә булмый, теге син эштейник җыр язасың, син җырларга тиеш түгел. Бүген көндә ул җырны кемдер җырлады, но ул җырлый алмады, чыгара алмады ул җырны. Берничә елдан шул җырны икенче кеше ала, әйбәтрәк әзерли, ул җыр яңгырап китә. Максат итеп Бәширә Насыйрова гомер уза. Аңгар хәтле ул җырны кем генә җырламаган икән. Беркем дә белми. Ул кешеләр җырлаган, ниме? Бәширә Насыйрова алды шул җырны. Бүген көндә ул җыр легендар булып китте. Шулай бит? Әлбәттә. Менә шуңа күрә монда әйтеп булмый. Язмагыз, күрсәтмәгез, җырмәгез ул җырларыгыз белән дип. Күбрәк булса, җырчылар, җыр язучылар күбрәк булса, мин әйбәтрәк булыр иде дип саныйм. Чөнки сайлау мөмкинлеге булыр иде. Һәм инде әлбәттә яшь йөрәкләр бәйгесе әлеге эштә зур башлангыч. Шул башлангыч инде. Мин тагын әйтәсем килә, менә безнең бу фестиваль көтмәгәндә biz аны татар дип кенә башлаган идек, но безне бүген көндә башкортлар, татарлар, марилар, чуашлар бу елны беренче тапкыр удмуртлар катнашалар. Менә көтмәгәндә без алдан уйлаган идек, кирәк микән аларны чакырырга кирәк. Аннары уйлаштык та Айрат белән. Әйтәм, нишләп булмаска тиешләр? Әйдәгез катнашып карасыннар. Гала концертта булган халыктан сорадык, менә сезгә кызыкмы чуаш җырын нишләп диләр? Бик кызык белергә, нәрсә җырлыйлар, нинди җырлар җырлыйлар, шул ук марилар, шул ук чуашлар. Менә шуңа күрә әлбәттә монда шикләүләр юк, бар тик катнашырга гына кирәк. Бик зур рәхмәт Җәүдәт әфәнде, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без әлбәттә барлык тамашачыларыбызны, хәвәскәр композиторларыбызны әлеге яшь йөрәкләр бәйгесендә катнашырга чакырып калабыз. Рәхмәт сезгә мине чакырган өчен. Рәхмәт, сау булыгыз. Бүгенге шулар иде. Мин Әзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Bir җыр калсын әле бездән дә, ул җыр җанга шатлык булып керсен, кояш булып унсын йөзләргә, ул җыр җанга шатлык булып керсен, кояш булып унсын йөзләргә. Җирдә калсын безнең гомерләр, безнең дирләр, безнең януларны киләчәккә җырлар илтерәләр, безнең дирләр, безнең януларны киләчәккә җырлар илтерәләр. Әмма без җирдә берәү генә, беркемнең юк җирдә алмашы, кабатланмас үз язмышы белән.